MTV. Xayrli kech do'stlar. Efirda yosh talantlarni barlovchi Yoshlik tovushi hit paradi. Ham sizni men Liana salamlayman. Bugun biz rezidentlarimiz bilan men prezident bo'lsam degan temaga сөйләшәбез. Башлыйк. Prezident булсак, һәр айның 8-нче көнен хатын-кызлар бәйрәме дип игълан итәр идек дип бүлеште РЛ төркеме кызлары. Елга бер генә көн кызларга чәчәк бүләк итү дөрес түгел. Килешәм. Тик менә сезне бүген хит парадтан китүегез белән генә килешүе авыр. Тик нишлисең, кагыйдәләр барлык катнашучыларыбыз өчен дә бер. Саубуллашабыз. Кемдер китә, ә кем өчендер барысы да яңадан башлана. Хит парадыбызның яңа резидентын каршы алыгыз. Ашык булдым серле карашыңа, башым җойдым шул ук минутта. Хисләремне әйтеп аңлата алмыйм, мин яратам бары шул гына. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине иркәнедә. Нишлим инде хәзер, әллә синнән йөгереп качыйммы? Сөям сине мәхәббәтем диеп, тагын бер кат әйтеп карыйммы? Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине иркәнедә. Сәнгәр күктә кара кошлар оча, бездә ышык сөю күгендә. Мәңге бергә, мәңге яратышып, яшик җаным бәхет илендә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине иркәнедә. Түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларым
Мин президент була алмас идем дип белдерде Ева. Илләр арасында катлаулы сораулар хәл иткәндә Рәсәй президенты елап җибәргәнен күз алдына китерә аласызмы? Ева президент була калса, бу бик мөмкин. Ничкә күңелле Еваны катлаулы сораулар белән борчып үз дөньясыннан чыгармыйк. Иҗат ит, Ева, җырла. Üzülüp suyam, anlasın miken erkem. Eğer bulsam yanında, yüreğim bir talpına. Bürük gitmesin yere, sensiz nişlergen ina. Aşık buldum min sana, canım benim tek sana. Senin çığlık kullarını duyam tende hamında. Aşık buldum min sana, canım hatta tek sana. Senin nazlı kaşların hamında göz aldığında. Елмайып кына торучы Венера Садриева шактый җитди президент булырга мөмкин икән. Эстрада йолдызларына фильтр куяр идем ди кыз. Юкса таланты бармы, юкмы, эшлиме, юкмы, бик тиз йолдыз чирәләктереп, ачуны китерәләр ди тыйнак кыз.
Аннар исә президент булса бөтен системаны яңадан карап чыгып, һәр җирдә тәртип урнаштырыр иде. Әгәр сезгә чиратсыз больница, камерасыз юллар, зур хезмәт хакы кирәк булса, сез кемгә мөрәҗәгать итәсен беләсез. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле, шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен, югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Ömür yolun мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк, сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Югалтасым килми сине. Айгөл Закирҗанова исә президент булса пенсия яшен арттыручы законны хуплаган депутатларның кирәген бирер иде. Шулай ук телне саклау буенча да законнарга бик сак карар идем дип белдерде. Яңа гына безнең хит-парадка килеп кушылган җырчыбыз. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч юлың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын.
сарайыдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдем булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларың. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларың. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнгә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларың. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти Нияз Сафиуллин ничек җавап бирәсен яхшы белән. Мин Татарстан президентыннан бик канәгать дип сүз башлады егет. Тик тора бара эш серләрен барыбер ачып салды. Гади халыкның хезмәт хакларын карап чыгар идем мин. Арттырырга бәлки мөмкинлек бардыр. Шулай ук химияле продукциядә бик күп кибетләрдә. Аларны киметеп, мин үзебезнең халыкка сыйфатлы продукцияны үзләре җитештерү өчен мөмкинлек бирер идем ди. Әфәрин, Нияз. Синең белән хәзер бик күп тырыш телевизион тамашачылар килешер. Aşık buladım, bir kürüde yarattım. Mine gene, sin üzüne qarattın. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Kilgen sayın kileseler, kürgen sayın küresi. Kilesina, bağır kayım diyesi. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken maktur sözlerinden erip kitem kebek min. Benim yanda uğranını berkimde ala almaz. Sen bit bağrım berevgene yatlarga berük qalma. Senin maktur yüzülerini yaratıp duyalım min.
Яшьлек тавышының иң яшь резидентлары Аяз Самира Аделинадан нәкъ шушы җавапны көткән идек тә без. Алар президент була калсалар, җәйге каникулларны озынайту яклы. Дәүләт советында депутатлар урынына балалар утырса, беренче укылышта ук үтәр иде дә бит законыгыз. Эх. Кызлар, карагыз, алма алып килдем. Әмин менә 3нче урынның хуҗасы Фәнис Яхин президентлыкка сайланса, һич уйламый аның өчен тавыш бирер идем. Сез ул кабул итәчәк законнарны ишеткәч, минем белән килешерсез. Беренчедән, бензин бәясен төшерергә. Яхшы. Икенчесе, юкка чыгып баручы авылларны сакларга, җан кертергә. Ну, халык җанлы, бик шәп президент чыгасы синнән, Фәнилдос. Тик андый-мондый була калсаң, теләкләрең турында онытма. Алайса түрәләрнең оныта торган чире бар диләр. Бураннарсыз, кышлар була алымый чәчкәләрсез. Язлар җитә алымый барлык әткәйләрдә синең кебек. Олы җанлы исем йөртә
болсын, құтлы болсын, әткәйі туған күнің. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Ташкыяда Кайчак җимерелә дуслар саткан. Чаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә. Ярдәмләшеп тормыш итәрлек. Котлы булсын, әткәйе туган күнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын, әткәйе туган күнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр Ömürlerde türlü haller bula abındıra. Күккә күтәрә синең сабыр җанлы йөрәккәең. Барысында җиңелеп үткәрә. Котлы булсын, әткәйе туган күнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын, әткәйе туган күнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар, бары изгелекләр яусыннар. Әмінә көмеш медаль иясе Марсель Зайдуллин президент була калса, әз генә булса да бәяләрне төшерү өчен тырышачак. Ә ниндидер законнарны алып ату хакында хыялланмый ул. Безнең илдә законнар начар түгел, аларны бары тик халык өчен эшләтеп кенә җибәрергә кирәк диегез. Син әлегә түгел, син үзгәрдең. Әллә язмыш, әллә үзебез. Чын йөрәктән чыкмаганымы әллә, яратам дип әйткән сүзебез. Күзләреңдә ялкынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә якынланып багымай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың.
Яшілер сүлген әйтмәсәң дә Күзеләріңнән инде аңладым Тик қызғаныш Йөрәгеңдә генә мәңгелеген була алмадым Күзеләреңдә ялкынланып бакымай Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә ялкынланып бакмый Килсәң гөлдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Айрылдык шул бәгърем, айрылдык. Бүгінгі абсолют лидерыбыз Илгина Муллакаева. Кыз исә безнең сорауыбыздан аптырап та калды. Мин бер дә бу хакта уйламаганмын икән ди ул. Әгәр була калсам, президент чыгарган барлык законнарны үтәүне дәвам итәр идем мөгаен ди. Юкка гына без халык аны президент итеп сайламаганбыз бит. Ә хәзер ярар, президент булу хакында уйламагансың да, ә менә бу атнаның лидеры булырмын дип уйладыңмы икән Илгина? Сағнуға түзелмедім, алмалы күл шешке қойдым, сиңа дип үзелмедім. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадрын біліп, яшар алаш гүлемнің. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадрын біліп, яшар алаш гүлемнің. Үз яшьләрен тыя алмадым, гомерем таңнарында. Былбыл булып басып сайрыйм, өзелеп талларында. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадрын біліп, яшар алаш гүлемнің. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадрын біліп, яшар алаш гүлемнің. Омтылам сиңа хаман,
Я сандуғаш бір құш болып, яныңда мәңгі қалам. Көңіл бақшам гүлін берем, сені бетім менім сүйгенім. Яратының қадірін біліп, яшар алаш гүлімнің. Көңіл бақшам гүлін берем, сені бетім менім сүйгенім. Яратының қадірін біліп, яшар алаш гүлімнің. Бүгінгі жетіп тұрыр. Фикерлер барланды, яш башқарушылар хит-парад басқычларына урнашып бітті, нәқ бір атнадан көрішіп, барында яңадан башларбыз. Сау болыңыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного